Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәмсіз. Дәулет Советі депутаты Рифнур Сулейманов гражданларны қабыл етті. Әлмәтлілер өздері тілеп алдануны дәуам ете, жейгі ялларны қызықлы етіп нешік ұйыштырырға була. 2021 елда Татарстанда эшмәкәрләргә үз идеяларын тормышка ашыру өчен субсидиялар бирү башлана. Әйтик, үз мәшгуль гражданнар 100 мең сумга кадәр, ә социаль эшмәкәрләр 500 мең сумга кадәр акча алачак. Бу хакта Татарстан Республикасының Иктисад министрлыгының матбугат хезмәтенә сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Акча кече һәм урта эшмәкәрлек һәм шәхси эшкуарлык инициативасына ярдәм итү илкүләм проекты буенча бүленәчәк. Моннан тыш, ел башыннан Татарстан бизнесменнары 350 миллион сумнан артык суммага микрозаймнар алды. Шулай ук Татарстан Республикасы гарантия фондының поручительлеге белән эшмәкәрләргә 680 миллион сум акча бирелгән. Бу бизнеска 4 миллиард сумнан артык акча җәлеп иткән. Быел Татарстан Республикасы бизнесына ярдәм итүгә 1,2 миллиард сум бүлеп биргән. Илкүләм проектлар Россиядә 2019 елдан башлап Россия Федерациясе президенты Владимир Путин инициативасы буенча гамәлгә ашырыла. Алар өчен максатларны дәүләт башлыгы 2020 елның 21 июлендәге 474 номерлы май указында формалаштырган. Бердәм Россия партиясе социаль яклау, белем бирү, сәламәтлек саклау өлкәсе, спортны үстерү, халыкның тормыш сыйфатын яхшырту, проблемаларын хәл итүгә аеруча зур игътибар бирә. Партия депутатлары республика илкүләм проектларны тормышка ашыруда үзләреннән зур өлеш кертә. Халык белән очрашып, аларның гозерләрен, мөрәҗәгатьләрен тыңлый. Шундый очрашу Бөгелмәдә дә булып узды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рифнур Сулейманов гражданнарны кабул итте. Мария Муравьева депутат янына Кирзавод районындагы Крылов һәм Горький урамында яшәүчеләр соравы белән килгән. Биредә канализация торбалары еш-тыгыла. Моннан тыш безнең ишегалды программасы буенча сорауларыбыз да бар. Проблеманы депутат кына шиша алачак дип сөйли ул. Минем бирегә килгәнем бар. 2014 елда кабул иткән иде. Бу юлы да язылдым. Депутат буларак сайлаган идек бит. Ул безгә ярдәм итте. Мин бу депутатка ышанам. Соравыма шишелеш табылыр. Бу көнне үз проблемаларын шишу өчен депутат янына 5 кеше килде. Алар суд приставлары ярдәме белән акча кайтаруны, Сәлих Сәйдәшев урамындагы сквер мәсьәләсен, торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләрен күтәреп чыкты. Әлеге сорауларны җирле җитәкчеләр ярдәме белән хәл итәбез ди Рифнур Сулейманов. Кешеләр төрле сораулар белән килә, ЖКХ, анда благоустройство белән дә бик төрле. Моны, например, быел гына 118 обращение булды. Аларның һәрберсе төрле. Кемнеңдер, төрле вопрослар. Сайлаучыларның мәсьәләләрен хәл итүне контрольдә тоту депутат фракциясе эшләренең берсе. 25 июнь көнне Бердәм Россия партиясының җирле бүлегендә халыкны кабул итү көне уздырылачак. Анда бөгелмәләрне юристлар, суд приставлары, нотариус, архив хезмәткәрләре кабул итер дип көтелә. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Калабызның хокук саклау органнары машина йөртү таныклыгын рәсмиләштерү тәкъдиме белән Әлмәтлене алдаган җинаятьчене тоткарлаган. Бу хәлгә полиция бүлегенең масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә буенча өлкән инспекторы Резидә Мөхәммәтдинова аңлатма бирде. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлегенә 21 яшьлек ир-ат гариза белән мөрәҗәгать итте. Гариза бирүче 20 мең сум урлатканлыгын аңлатты. Полиция хезмәткәрләре зыян күрүченең автомәктәптә укуын, әмма ЮХДга имтихандарын тапшырырга теләмәвен ачыклый. Танышлары аша ул әлеге мәсьәләне хәл итүдә үз ярдәмен тәкъдим иткән ир-атны таба. Җинаятьче үз хезмәтләрен 20 сумга бәяләгән һәм ЮХДга имтихан тапшыруда ярдәм күрсәтергә вәгъдә иткән. Зыян күрүче онлайн банк аша аферистка акча күчерә һәм имтихан тапшырырга бара. Урынга килгәч, бу ирне эзли башлый. Аңа шалтырата, тик тегесе трубканы алмый. Аны алдаган һәм аңа беркем дә ярдәм итмәячәген аңлап, егет имтиханнарны мөстәкыйль рәвештә тапшырырга карар кыла. Үзенең гаҗәпләнүенә ул барлык сынауларында уңышлы тапшыра. Шул ук көнне машина йөртү таныклыгын алгач, гариза бирүче үзен алдаган иргә тагын бер кат шалтыратырга карар кыла. Трубканы хатын-кыз күтәрә. Ул аны эзләгән кеше җитди юл транспорт һәлакәтенә юлыккан һәм хәзерге вакытта комада булуын әйтә. Бу җавап яшь кешене канәгатьләндерми һәм ул полиция бүлегенең кизү частина ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Оператив эзләү чаралары барышында җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре шикләнелүчене ачыклаган һәм тоткарлаган. Ул 32 яшьлек Әлмәтле булып чыга. Хәзерге вакытта тикшерү бүлеге тикшерүчеләре тарафыннан Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 маддәсенең 2нче өлешендә каралган җинаять билгеләре буенча җинаять эше кузгатылган.
Мәддә нигезендә максималь җәза 5 елга иректән мәхрүм ителү. Полиция хезмәткәрләре шуны искәртә. Машина йөртү таныклыгы дәүләт үрнәгендәге документ. Ул ЮХИДИ бүлекчәсе тарафыннан тиешле теоретик һәм практик сынауларны тапшырганнан соң бирелә. Машина йөртү таныклыгын ялган документтан файдалану кебек үк җинаять санала. Моның өчен җинаять җаваплылыгы каралган. Моннан тыш, транспорт чарасы белән идарә итү, административ хокук бозу, аның өчен 5000 сумнан 15000 сумга кадәр штраф каралган. Таҗлы вирус белән бәйле вәзгыятьтән куркып, чит җирләргә бармаган кешеләр өчен хәзер мөмкинлекләр күп. Үзебезнең якларда да моторлыкны күреп була. Киләсе сюжетыбыз тугандаш республикаларга чыгып, елга буенча сәяхәт итүчеләр турында. Алсу Амирова тулырак. Су киме һәм җылы һава торышы. Шуңа яхшы компаниядә эстәсәң, күпләр хыялланган юл картинасы хасил була. Нәкъ шундый кәеф белән 32 кеше Башкортстанның Ай елгасы буйлап катамараннарда йөргә чыгып китәргә карар кыла. Кеше табигатьтә бер үзе калганда яшәр өчен шартларны үзе булдырырга тиеш икәнне аңлый башлый. Ул үзе ничек итеп ут табу турында уйлый. Ут тыңа кайнар учакта ашарга пешергә һәм җылыныр өчен кирәк. Кайбер кешеләр өчен мондый сәяхәт әкият сыман тоела. Бу сәяхәткә яшь техниклар сараена туризм түгәрәгенә ирешү балалар белән аларның әтиәннәре, туризм белән кызыксынучы теләгән кешеләр бара алган. Елга буенча катамараннарда йөргә чыкканчы поход җитәкчесе һәрбер кеше белән аерым сөйләшә. Бу сәяхәт вакытында килеп чыгарга мөмкин авырлыклар турында аңлата. Табигатьтә бернинди шартлар булмаган җирдә берничә көн яшәр өчен сәяхәтченең кайбер күнекмәләре булу мөһим. Берничә көн суда, аннары коры җирдә бару, ачык һавада бернинди шартлар тудырылмаган җирдә төн кунарга бары батыр йөрәкле кешеләр генә риза булгандыр. Температура за бортом. Все нормально. Отдых в виде сплава. Мондый төр сәяхәтне ял итү дип әйтү дөрес булмас иде. Мин яңа төр эмоциялар алдым. Мине Сергей Игнатьев судны капитаны итеп куйды. Команданы туплап торырга җитәкләргә кирәк булды. Көймә капланмасын өчен дөрес ишәргә дә өйрәндем. Вот на стопе больше 72 тысяч нервных окончаний. Представь, что даже сейчас они у тебя все воздействуются, вот эти точки. А сколько надо стоять? Минуту. Ну, смотря для чего. Вот просто постоять достаточно минуты в день. То есть Әлеге төр ялларга гаилә белән чыгучылар күп булу яхшы. Чөнки килеп чыккан авырлыклар төрле ситуацияләрне бергәләшеп үткәрү берләштерә. Алсу Амирова, Светлана Антонова, Рафаэль Сафин. Яңалыклар вакыты Лучельма телекомпаниясе. Нас привела в конечную точку нашего путешествия. Каникуллар чорында калабызда да барыр урыннар бихисап. Төбәктәге музейлар балаларны да, ата-аналарны да кабул итәргә һәрвакыт әзер. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Түбән Мактама бистәсе тарихи музее 1998 елның 12 ноябрендә ачыла. Аңа республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре Галия Бану Мәүлүтбаева нигез сала. Башта бистә китапханәнең аерым бүлмәсендә җыелган тарихи экспонатлар Әлмәтнефть нефть газ чыгару идарәсе ярдәме белән төзелгән бинага күчә. Түбән Мактама бистәсе халкы Түбән Мактама авылы булган вакытта иләкчелек кәсебе белән дан тоткан. Шуңа күрә әлеге музейда иләкчелек кәсебенә аерым бер урын бирелгән. Веков традиционным для мужского населения было... Илек эшләү җирле халыкның төп кәсебе булган. Алар бик бәләкәй илектән башлап ашлык иде торган олы илеккә кадәр ясаганнар. Треть мужского населения Нижней Мактамы занималась изготовлением вот таких вот решет. Вот, это могли быть маленькие сита и большие, например, как вот этот вот грохот. Илекне башлыча юкәдән ясаганнар. Кайбер осталар кыш дәвамында 500 илеккә кадәр ясап сата торган булганнар. Түбән Мактама илекләренең Казакъстан талаларына кадәр барып җиткәне дә билгеле. Моннан тыш музей экспозициясе бистәнең борынгы заманнан башлап бүгенге көнгә кадәр булган тарихы белән таныштыра. Биредә археологик казылмалар да, авыл кешесенең хезмәт кораллары да, коллективлаштыру тарихы да, Бөек Ватан сугышына багышланган тематик күргәзмәләр дә бар. Каникул вакытларында без балалар өчен экскурсиялар оештырабыз. Алар Мактаманың Түбән Мактама үткәне һәм бүгенгесе дип атала төп экскурсиябыз. Шулай ук крестьян тормышына багышланган аерым экскурсия булдырдык балалар өчен быел. Эшчеләр бистәсе булган Түбән Мактама Татарстан нефть башкаласы булган Әлмәтнең көньяк-көнчыгыш капкасы булып тора. Юл өстендә урнашкан музейда кунакларга да, каникул чорында күп белергә омтылган балаларга да мөмкинлекләр бар. Биредә ишекләр дүшәмбедән җомгага кадәр, иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр ачык. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Лучельма телекомпаниясе. Азнакай районы үсеше өчен фидакар хезмәт куйган данлыклы хезмәткәрләр, легендар ветераннар бүген олы хөрмәткә лаек. Хәзерге буын өчен алар көчле рухлы, бетмәс энергиялы, һәр яклап зур талант иясе буларак билгеле. Шундыйлар өчен районда сабан туйдырылды. Бу матур чарада хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина булып кайтты.
Районның иң актив хезмәт тәҗрибәсе туплаган халкы ул да булса ветераннар. Ветераннарыбыз өчен бүген Азнакай районында Ушәлле авылы җирлегендә Сабан туй бәйрәме оештырылды. Сабан туй ул халыкның милли матур бәйрәме. Ветераннар алар үзләре үк актив халык, үзләре үк җырлыйлар, бийләр, гармонда уйныйлар. Бәйрәм бүген бик күңелле булачак. Һәр җырның үз Сабан туе, аерма нәрсәдә соң, аерма аның эштәлегендә. Ушәлле авылы җирлегендә үткән Сабан туй өлкән буын милләттәшләр өчен, аксакалларыбыз һәм ак әбиләребез өчен оештырылды. Биредә районның иң актив хезмәт сөючән милләтпәрвәр шәхесләре, авыл җирлеге рәисләре, җитәкчеләр җыйналган иде. Бу Сабан туена без бик әзерләнеп киләбез. Һәр елны бер авылда үтә ул Сабан туе. Һәрбер авылның ветераннары, авыл башлыклары, активлары җыелышып, әзерләнеп, матур итеп шушы Сабан туен үткәрәләр. Бу традиция инде безнең хәзер 10 ел бара. Һәм бездә аннары да дәвам итәр дип ышанабыз инде. Бәйрәмдә барлыгы 200 кеше катнашты. Чараны ачып җибәрү өчен сүз Йола буенча авылның имамы Рәис хәзрәткә бирелде. Ул бәйрәмне башларга үзенең хәйр-фатихасын бирде. Я Раббим Аллаһым, безнең башка сорау затыбыз юк. Синнән генә сорыйбыз, сиңа генә тәвәккәл кылабыз. Я Раббим Аллаһым, без синең зәгыйф кулларыңны, синнән башка без берәр дә эшли алмабыз. Һәм бөтенесендә үзеңә тәвәккәллибез. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин барлык ветераннарны милли бәйрәм белән тәбрикләде. Сезнең белән очрашкач, аралашкач, тагын да яхшы эшлисе килә. Киңәшләрегез өчен, булганыгыз өчен зур рәхмәт, диде җитәкче. Һәрберсенең эше бар, төзүдә, уңышларга җиткерүгә, сезнең һәрберсенең эшегез бар. Рәхмәт сезгә. Районның үсешенә, казанышына, культурасына, икътисадына зур өлеш керткән ветераннарга районның 90 еллык уңаеннан әзерләнгән медальләр һәм бүләкләр тапшырылды. Күрше авылда яшәүче чуаш халкы да мондый чарага битараф калмады. Алар милли киемнәрдән үзләренең дәртле җыр биюләрен тәкъдим иттеләр. Алга таба ветераннар төрле бәйгеләрдә көч сынашты, җырлап биеп күңел ачты. Безнең районда 330 чуаш яши. Шушындагы халык белән без дус, тату яшәдек. Менә 90 ел бәйрәм итеп киттек. 90 ел буе без бер нинди тавышы нисез, шушы халык белән бер дәм булып, бер семья булып яшәдек. И бүгенге көндә дә яшибез. Һәр вакыт коллектив белән һәрбер бөтен бәйрәмнәрне алар белән берлектә үткәреп барабыз. Аларга да бик зур рәхмәт миннән. Бергә тагын да шушылай яшәргә насыйп булсын. Мондый Сабан туйны үткәрү ел сайын бер авылга күчә бара икән. Ветераннар Сабан туйны оештыру эстафетасы Әгерҗе авылына тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Луч Әлмәт каналында Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы телевизион бәйгесенә старт бирелде. Үзәк телеканалларда барган бәйгеләргә кызыгып утырып та катнаша алмый калган үзешчәннәр өчен бу үзеңне күрсәтеп танылу өчен менә дигән мөмкинлек. Бәйгедә кемнәр катнаша алуы, ничек катнашып булуы турында тулырак алдагы материалда. Агыйделенең буйлары, шаулап ага сулары, шу якыларга синең янга алып бара уйлары. Золотой голос Альметьевска Әлмәтнең алтын тавышы дигән проект Луч телекомпаниясының 30 еллыгы уңайыннан оештырыла. Зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга хыялланып та, кыймый йөрүчеләр өчен бу менә дигән мөмкинлек. Конкурсны оештыручылар нәкъ менә шундый моң ияләрен, үзебезнең халык җәүһәрләрен табарга телиләр. Кыйлап тәңкә тажыгына, ил куйса тирбәлеп азыгына. Бәйгедә катнашучының профессиональ музыкаль белеме булмаска тиеш. Бу конкурсның төп шарты. Шулай ук җырчы 18 яшьтән өлкәнрәк булырга тиеш. Бу проектта катнашу өчен 8937 628 7409 телефонына WhatsApp яки Viber аша җырлаган язманы җибәрергә кирәк. Җырлар 30 июньгә хәтле кабул ителәчәк. Сайлау турын узучыларны Луч телекомпаниясенә икенче этапка чакырачаклар. Здесь навека, словно река, словно слова. Әлеге проектта җиңүчеләр 30 июль көнне Луч телекомпаниясенең 30 еллыгына багышланган концертта чыгыш ясаячаклар. Шулай ук иң яхшы җырчыга кыйммәтле бүләкләр каралган. Некрасиво.
Шәлмәт телекомпаниясы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.